Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Капиталь ремонттан соң медицина учрежденияләре ачылды, чиратта кайсылары. ГЭС бистәсендә иң проблемалы комплексны ачыкладылар. 8-нче мәхәлләдә яшәүчеләр белән нинди эш алып барыла? Ак мәчеттә бушлай татар теле курслары ачыла. Дәресләр программасы ничек төзелгән? Капиталь төзекләндерүдән соң Чаллыда 5 медицина учреждениесе ачылды. Сырхауханәләрдә һәм хастаханәләрдә нинди үзгәрешләр кертелде? Хәбәрчебез материалында. Бүген ветераннар госпиталендә барлык кунакларны да, пациентларны да кул чабып каршы алдылар. 47 еллык тарихы булган бинада беренче тапкыр капиталь төзекләндерү узды. Хәзер палаталар өр-яңа, эшчеләр саны арткан, яңа җайланмалар кайтарылган. По татарстанскому стандарту медсестры работают вне кабинета с пациентами. Очень удобно и быстрее проходит прием, и самое главное, врач наедине с пациентом. Республика программасы кысаларында капиталь ремонт программасына 15 учреждение кертелде. Барлык эшләргә 1 миллиард ярым сум акча бүленде. Төзекләндерүдән соң биналарның тышкы ягы гына түгел, хезмәт күрсәтү тәртибе дә үзгәрде. Алар хәзер ягымлы поликлиника программасына кушылды. Все, что сделано, я думаю, что сделано на отлично. Мы благодарны руководству республики, президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу за реализацию в нашем городе столь масштабного, по сути, огромного проекта. То, что мы увидели, хорошая работа, слаженная работа. Вместе с тем, есть также разработаны корпоративные стандарты, как должна выглядеть современная поликлиника, какие используются материалы, какие используются цветовые решения. И если вы обратите внимание, то многие наши поликлиники, они похожи друг на друга. И учтены требования Санпина, учтены требования эпидемиологической безопасности. Тиздән узган елда башланылган капиталь ремонт башка учреждениеләрдә дә тәмамланачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. 2018 елда медицина учреждениеларын ремонтлауга республика буенча 3 миллиард сумнан артык акча тотылачак. Бүген Сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләреннән торган махсус комиссия Чаллының төзекләндерелергә тиешле берничә дәвалау учреждениесен карап чыкты. Безнең шәһәр өчен сума билгеләнгән, биналар исемлеге дә төзелгән, әмма үзгәрешләр кертелергә мөмкин. Кайсы биналарда ремонт көтелә, безнең сюжетта. Тире һәм венерология диспансерында смета әзерлиләр, төзүчеләргә күп эш башкарырга туры киләчәк. 5 катлы бинада бер тапкырда капиталь ремонт узмаган, төзекләндерү кирәклеген пациентлар да искәртә. Монда ремонт кирәк, бик әйбәт ремонт кирәк. Нык ремонт, бөтен ниләрне әйтеп, бездә һәрбер мөслимдә, мәсәлән, һәрбер бүлмәдә санузеллар, ниләр бар. Монда бер башта санузел, икенче башта санузел хатын-кызларга, ир кешеләргә. Но ремонт инде обязательно ремонт кирәк монда. Тәнәй бер кыйлып тора, түшәмнәр, штукатуркалар монда, бөтен ишекләрне ачтырырга кирәк. Учреждение үзе эшләгән акчалар хисабына вакыт-төяк төзекләндерүләр уздыра, җайланмаларны яңарта. Мисал өчен соңгы 5 елда бу максатларга 28 миллион сум акча тотылган. Оно встроенное, оно вмонтированное, оно не подлежит, допустим, переносу и транспортировке. То есть мы тоже старались. Но ремонт, конечно же, нужен, потому что нашими своими средствами мы целых 5 этажей отремонтировать просто не можем, непосильно. Ремонт вакытында пациентларны шул ук бинада кабул итәчәкләр, төзекләндерү чиратлап башкарылачак. Быел ремонтланырга тиешле биналар исемлегенә махсуслашкан башка объектлар да кертелгән. И женские консультации, и специализированные наши учреждения, противотуберкулезный диспансер, кожно-венерологический диспансер, СПИД-центр, поэтому это впервые, потому что специализированные учреждения, они не попали и в большую модернизацию, которая была по всей стране в 2011-2012 годах, поэтому для нас было очень важно, чтобы мы и эти подразделения тоже привели в соответствии с современными требованиями. Шәһәрдәшләр йогышлы авырулар хастаханәсендәге бинаның начар хәлдә булуына даими рәвештә зарлана, әмма быел бирдә ремонт булмаячак. Иң элек хастаханә җитәкчелеге дәвалау буенча яңа концепция булдырырга тиеш. Министр 33 ел элек төзелгән бинаны ремонтлау җитди проект дип билгеләде. Әлеге мәсьәләне шәһәр башкарма комитеты белән берлектә чишәргә ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар.
18 мартта узачак Россия президентін сойлауларға әзірлік план бойынша бара. 11 февральда барлық сойлау участокларында да видео күзету желамалар қойылашақ. Кеше территориаль сойлау комиссияларында һәм көп функциялы үзәкләрдә дәүләт хезмәтләре порталында 18 көнне башка җирдә булучылардан тавыш бирү өчен гаризалар кабул итә башладылар. Бер тәүлек эчендә 7 шәһәрдәшебез гариза язган. Гаризалар 25 февральгә кадәр кабул ителәчәк. Сойлау участокларында тавышларны махсус автоматлаштырылган комплекс ярдәмендә санаячаклар. Шалода түрәләр халык белән очрашуны дәвам итә. Кичә җитәкчеләр ГЭС бистәсенең 8-нче комплексында яшәүчеләр белән очрашты. Бу комплекста коммуналь түләүләр өчен бурычлар аеруча күп. Сәбәпләре нидә? Гүзәл Шихапова сюжетында. 8-нче комплекста яшәүчеләр алдында Жилком сервис идарә итүче оешма директоры узган елга нәтиҗәләр ясады. Ольга Тарнаева энергияны саклау нәтиҗәсендә квитанцияләрдәге сумманы 10%-ка киметүгә ирештек дип белдерде. Бу тарифларның 2%-ка артуына да карамастан, ресурс белән тәэмин итүче оешмалар каршында бурычларны киметә алганнар, вакытында түләмәүчеләр белән дә көрәш алып барыла. За год с должниками составлено 518 соглашений о реструктуризации задолженности, выполнено 43 тысячи отключений коммунальных ресурсов, 23 должника трудоустроены в подрядной организации. Со службы судебных приставов организовано 95 рейдов по злостным неплательщикам. За год к взысканию оформлено 243 заявления на общую сумму 38 миллионов рублей. Бүген Жилком сервис идарә итүче оешмага шәһәрдәшләр 200 миллион сумга якын акча тиеш. Иң күп бурычлылар 8-нче комплекста. Аларның әҗәте 20 миллион сумнан артык. 8-й комплекс имеет социально низкий статус, так как у нас из 20 домов 10 являются бывшими общежитиями, где происходит большинство нарушений общественного порядка. Очень много квартирантов, которые проживают без регистрации и ведут социальный образ жизни. Кайбер гаиләләрдә 100 мең сум бурыч җыйганнар. Җирләүчеләр рәисе алар аркасында ремонт эшләре сузыла, йорт яны мәйданын төзекләндереп булмый ди. Бурычлылар белән эшне быел да дәвам итәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу атнада эшчеләр элекеге Колизей күңел ачу комплексын төзекләндерүгә кереште. Ремонт тәмамлангач, бинага Татар драма театры күченәчәк. Объект узган елда шәһәр милкенә күчте. Алдан исәпләүләр буенча объектны реконструкцияләүгә 600 миллион сум акча кирәк. Драма театрының 4-нче комплекста урнашкан бинасына исә Курчак театры күченер дип көтелә. Иртәгәдән Чаллының Ак мәчет мәдрәсәсендә татар теле курслары эшли башлый. Мәчетләрдә туган телебезне өйрәтү идеясе Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинныкы. Беренче этапта дәресләр республиканың 6 мәчетендә оештырыла. Шуларның берсе бездә. Ак мәчет яңа шәһәрнең 2-нче комплексында урнашкан. Татар теле курсларына теләгән һәркем йөри ала, уку бушлай. Укуларны Яршаллы дәүләт педагогия университеты доценты Хажиев Ринал Исмаил улы алып бара. 2 юнәлеш белән барачак. Берсе инде татар телен өйрәнү, икенчесе тарихны өйрәнү. Дүшәмбе, шәршәмбе һәм җомга көннәрендә кичке сәгать 7-дә үткәреләчәк. Иншалла укуларга көтеп калабыз барыгызны. Бу сезгә җиткерәсез соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кредит без первого взноса и переплат в корпорации Центры Селдом. Ультра HD телевизор LG всего за 1375 рублей в месяц. Корпорация Центры Селдом. Все как для своих. Только до 1 марта вы можете оформить свой дом без получения разрешения на ввод. Приглашаем вас в БТИ Республики Татарстан, которая представлена во всех районах республики. Заявки также принимаются на сайте bti.tatarstan.ru. Охранно-пожарная сигнализация и видеонаблюдение, система оповещения и пожаротушения, противопожарное оборудование, Пош-сервис, Московский проспект 160А, 52 комплекс, телефон 911 611.